Альхамдулилля, хәзрәт иштән кайта, бик каты иремдә малайларым ярата сары гитен. Бездә стәлебездә ин яраткан пәрәмәчләр хәзрәтнеке гел була. Без Әскат хәзрәтнең хатыны Айша ханымның гаиләсенә төшке аш әзерләп йөргән мәленә туры килдек. Озакламый йорт хуҗасы үзе дә кайтып җитте. Шулай итеп гаилә җыелып бетте. Монда шулай гадәткә кергән хуҗабикә әзерләгән стел артына ашарга утырганчы әтиәниләр, балалар барсы бергә өйлә намазына басты. Кайбер әтиәниләр ыршалар үз балалары ни өчен намаз укымасын. Аннарсына әтисен куркымына, әнисен куркымына намаз укый. Алла тигел, кирәк әйтергә, балам, мәсәлән, мин сине бик каты яратам. Хамда иншалла синең белән җәннәткә дә кергән тели. Синең белән җәннәттә дә булырга телим, ничек бу дөньяда бергә яшибез икән. Шуның өчен җәннәткә керер өчен намаз укырга кирәк. Әдәле балам бергә намаз укып, шулай җәннәткә керәбез бергә иншалла. Мен кирәк булачакбыз. Балаларны заставляйс дип. Юк, аларны яратырга тиешләр иншалла. Айша Ульянскида дөньяви гаиләдә туып үсә. Моннан берничә ел элек тормышка чыгара алган беренче тапкыр намазга баса. Альхамдулилля, һәр кешедә үз юлы, үз тормышы. Мин сынау аша кирдем исламга. Аллаһ Тәгаләнеке рәхмәте белән мин бик каты шат, что минем юлымда шундый кеше килде. Аллаһ Тәгалә бирде бүләк кебек миңа, минем иремне. Кирәк эт аркан генә эшләргә. Беренче буйсынабыз Аллаһ Тәгаләгә генә. Икенчедән намаз укыбыз, ураза тотабыз и иребезне тыңлыйбыз. И без бу дөньяда да бәхетле булабыз, и иншалла ахиратта да бәхетле булабыз. Әле яшь кенә булса да Айшаның үз тормыш кануны һәм яшәү рәвеше бар. Ике балайыбыз укыйлар мәдрәсәдә, Саудовский Аравиянык мәдрәсәсендә, Мәскәүдә. Кичкенә балабыз ул өйдә, минем белән альхамдулилля. Балаларыбыз һәр көн Куран кабатлыйлар. Дуа илаһимин дуа кылабыз. Аллаһумма раббана зинна мунзилан барак ва анта хайрул мунзилин. Аллаһ. Бисмиллах. Әскат белән Айша гаиләсендә 3 малай үсә. Хәзрәт иртән кичкә чаклы эштә булганлыктан тәрбия эше башлыча Айшада. Мин ин беренчедә әйтермен сабырлык, бер-берегезне тыңлагыз. И ин беренчедән ул Аллаһ Тәгаләнеке буйсыну, ул динебездә бөтен җаваплар бар. Бөтен җаваплар бар динебездә. Кыз катын кешегә берсәк авызына все-таки шырпыда кабырга, берсәк кенә тыңлап торырга, күбрәк тыңлап торырга. Ике уллары махсус мәктәптә барлык фәннәрне дә гарәп телендә укыганлыктан, өйдә аралашканда да алар үзара шул телдә сөйләшәләр. Айша моннан берничә ел элек журналистика белән дә кызыксына башлаган. Кабардин-Балкар Республикасында мөселман хатын-кызлар өчен нәшер ителүче Фирдаус журналы белән хезмәттәшлек итә. Гаиләдә тәрбия һәм исламда ир белән хатын мөнәсәбәтләре темасына язмалар әзерли. Кайбер киңәшләрен безнең белән дә уртаклашты. Никах көнебездә әтием әйтте: "Кызым, тормышка чыгасың, ишектән китәсең, бу ишектән кире кайту булмый, матурым." Әнием әйтте: "Балам, ин беренче синең ирең, икенче аларныкы әтисе, әнисе, и, конечно, икесе дә әйттеләр, что ин беренче Аллаһ Тәгаләгә генә буйсыну, матурым." Айша белән Әскатның тату һәм күркәм гаиләсендә булып, хәзерге заман яшьләренә тагын бер кат сокланып кайттык. Аллага шөкер, гыйлемле һәм күпләргә үрнәк булырлык гаиләләр байтак икән әле.